Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итеп, без бу дөньяда бөтен төр хайваннарны ризыкландырабыз. Сезгә дә ризыгыгызны бирәбез, ди. Бу дөньяда бер генә нәрсә дә, бер генә җан иясе дә ризыксыз калмый. Без бирәбез ризыкны, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Үзеннән үзе килми. Төрле рәвештә, төрле вакытта без төрле җирдән, төрле сәбәп белән шушы ризыкны бирәбез, ди. Аллаһ Субхану Тәгалә шулай ук безнең балаларыбыз мәсьәләсендә дә әйтә. Ягъни балаларыгызны ачлыктан куркып үтерә күрмәгез. Ягъни нәрсә дигән сүз? Кайберләре нәрсә хәерчелекне арттырырга, бала табырга кирәкмәс, аларны ашатырга кирәк. Фәлән, төгән. Әй, үзебезгә, үзебезнең рәхәтебезгә яшик әле, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, үтермәгез. Килә торганны кире җибәрмәгез, килә торганның гомерен кисмәгез. Чөнки без аларны ризыкландырабыз. Нарзукухум ва иякум. Аларны да, сезне дә, ди. Дөньяда бөтен нәрсәнең ризкы бар. Хайваннарның да, бөҗәкләрнең дә, төрле-төрле кошларның да, адәм баласының да. Адәм баласына Аллаһ Субхану ва Тәгалә ризыкны мул иттереп бирде, бәрәкәтле кылды. Кошлардан сезгә бер гыйбрәт алырга тиешле, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Кошлар ничек иртә белән бүксәләре буш килеш чыгып китәләр. Томшыкларында бер нәрсә дә юк. Кичкә бүксәләрен тутырып, тамакларын туйдырып, томшыкларында берәр төрле ризык алып кайталар яки шул көн эчендә үзләренең балаларын ашатыр өчен шулай ук алып кайталар. Иртәгәсе көнне Аллаһ Субхана Тәгаләгә тагын шөкрана кылып, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Адәм баласы, хакыйкый мөэмин мөселман да шулай булырга тиешле. Шөкрана кылсаң, ди, Аллаһ Тәгалә үзе дә әйтә Коръәни Кәримдә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләре белән дә әйтә. Шөкрана кылсагыз, ризыгыгызның бәрәкәте булыр. Шөкрана кылмасагыз, бу ризыкны мин таптым, үзем эшләдем, миңа беркем дә китереп бирмәде, фәлән, фәсмәтән, шуның ише төрле-төрле сүзләр белән сөйләдегез исә, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен ала. Нәрсә дигән сүз? Бәрәкәт бетте димәк, Димәк, ул ризыкның файдасы юк, ул малның файдасы юк. Әнә Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең ризыгы, бирелгән ризыгы хәләл юл белән кердеме, харам юл белән кердеме, белү өчен бик авыр эш эшләргә кирәк түгел. Бик җиңел юл белән беленә. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә, әүлиялар да шул мәсьәләдә әйтәләр, ризыгыңның кайсы юл белән кергәнлеген беләсең килсә, аның нәрсәгә туздырганына кара, ди. Син бу ризыгыңны, кергән малыңны нәрсәгә туздырасың? Кирәк, файдалы әйбергә туздырасыңмы, яки кирәксезгә туздырасыңмы? Шуннан чыгып, син, ә, бу ризык минем хәләл рәвештән кергән булган икән, бу ризык харам рәвештән кергән булган икән, яки хәләл рәвештә керсә дә, чистармаган, пакъланмаган, сәдакасы чыкмаган, дип әйтик, зәкят дигән төшенчә пакълау, чистарту, сәдака белән чистарту дигән төшенчәне белгертә. Ә, зәкяте бирелмәгән, чистармаган икән дигән бер фикер туырга тиеш. Хакыйкый мөэмин мөселманда. Иман китергән мөэмин мөселманда. Чөнки бу бик куркыныч нәрсә. Сумма ләтүсәлүннә яумәизин ганин нәгыйм. Бөтен бирелгән ризык, бөтен нигъмәт өчен соралачаксыз. Кабергә төшеп яту белән үк соралачаксыз, ди. Аллаһ Тәгалә Тәкәссүр сүрәсендә күрсәтә безгә моны. Һәм инде әнә кайбер кешеләр Мин кая бирим икән? Тегендә бирдем, менә берсе, тегендә бер чегән килгән иде. Бер икенчесе әйтә, мин мәчеткә барып бирдем. Берсе әйтә, тегендә бер исерек каршыга чыкты, мин анарга бирдем. Кемдер әйтә, мин югалттым, ди. Кайда китте ризыгың? Кайда китте ул синең малың, акчаң? Шуннан чыгып, әгәр дә син кешеләргә файда китерә торган, юллар төзү кебек, мәчетләр, мәдрәсәләр, бер гыйлем ала торган шәкертләр кебек шушындый кешеләрне тәрбияли торган шушындый кешеләр булган юлга сарыф итәсең икән, гаиләңә сарыф итәсең икән, гаиләңне тәрбияли торган, балаларны да тәрбияли торган рәвештә сарыф итәсең икән, ризыгың хәләл юл белән кергән. Әгәр дә инде Киресе, кешеләргә зарар китерә торган, кешеләрнең җанын кыя торган, кешеләргә ниндидер начарлык китерә торган юлларга сарыф ителде исә, яки тагын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер әйткән сүзе бар. Аллаһ Тәгалә бер кешенең ризыгын, малын начар юлдан кергән булса, аны бөтенләй туздырып бетерергә теләсә, анардан бер кирәкмәгән биналар төзеттерер, ди. Бер дә кирәксез биналар төзеттерер. Бу хәдис шәрифтә күрсәтелә. Ягъни, бүгенге көндәге кирәкмәгән рәвештә кеше тора алмаслык дәрәҗәдәге сарайлар, бөек-бөек сарайлар төзеп, аның эчләрен шулкадәр бизибез, бизибез, бизибез дә, бу нәрсә дигән сүз? Бер кирәкмәгәнгә эчләрен матурлаган булабыз, бизәгән булабыз, тышын икешәр, өчәр этаж тегендә салабыз, монда салабыз, бер җитми, ике кирәк, ике җитми, өч кирәк. Димәк, Аллаһ Субхана Тәгалә бу эшен башлаткан икәнлеген фикеребездә уянырга тиеш. Чөнки Һәр нәрсә өчен, һәрбер локма ризык, һәрбер ипи балчыгы өчен, һәрбер тамчы су өчен, һәрбер кигән кием өчен без Аллаһ Тәгалә каршына басып, иң беренче кабердә башлана. Иң беренче кабердә башлана, шунардан сорау алачаклар. Нигә тоттың? Нигә исраф иттең? Ник моны бу кирәкмәгән рәвештә шулай тоттың дип. Я Раббым, безләрне, һәрберебезне дә хәерле юлдан хәерле, бәрәкәтле ризыклар бир дә, Аллаһумма һәрберебезгә дә, барлык мөэмин мөселманнарга да һәм шуны хәерле син кушкан юлга сарыф итәргә, кулланырга насыйп ит. Раббәнә әтинә фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабәннар. Аллаһу.